Очрадым да шиштім йөрәк сереңне. Бик күптәннән билим икән синең йөрәк түреңне. Нигә алдан әйтмәдең, сөйләмәдең, дәшмәдең? Мине генә сөйгәнеңне белмәдем, шуны белмәдем. Нигә алдан әйтмәдең, сөйләмәдең, дәшмәдең? Мине генә сөйгәнеңне белмәдем, шуны белмәдем. Вакытында әйткән булсаң, булмас иде ялгышлар. Бәлки башка булыр иде безгә дигән язмышлар. Нигә алдан әйтмәдең, сөйләмәдең, дәшмәдең? Мине генә сөйгәнеңне белмәдем, шуны белмәдем. Нигә алдан әйтмәдең, сөйләмәдең, дәшмәдең? Мине генә сөйгәнеңне белмәдем, шуны белмәдем. Хәзер нидер үзгәртергә, соңдыр инде, соңдыр шул. Вакыт